Республикада дару препаратларының бірінші электрон системасын ашуға әзірленелер. Ул даруларға ихтияж зур булганда медикаментлар кытлыгы мәсьәлесен хәл итәргә тиеш. Кирәкле дарулар авыручыларга 1 сәгать эчендә барып җитәргә тиеш булачак. Әлегә бу юнәлештә волонтерлар шөгыльләнә. Аларның эшчәнлеге турында киләсе репортажда. Будьте здоровы. Даруларны пациентларга илтеп җиткерү юлы җайлы гына. Авырулар аларны өйдән чыкмыйча гына ала. Даруханәгә волонтерлар йөри. Не скажу, что... Берникадәр курку бар инде, без тәҗрибә тупларга өлгердек. Өстәвенә барлык волонтерлар да куркыныч зонага керми. Даруларны өйгә табиб билгеләве буенча китереп бирәләр. Дәвалау курсын улашыклый. Даруханәгә заявка бирәләр. Ташламалы медикаментлар да коронавирус белән авыручыларга китерелә. Системада авырлар белән элемтәгә кермәү исәпкә алынган. Волонтерлар препаратларны кулга тапшырмый, бусагада калдыра. Табиблар авырларны поликлиникада кабул итүдән яки өйдә карап чыкканнан соң электрон рецептлар язалар. Мәгълүмат дарухана пунктында онлайн режимда күренә. Ул һәр пациентның дарулар җыелмасын формалаштырырга мөмкинлек бирә. Медикаментлар складтан ук килә. Алар иртәдән үк эшли, тәүлек буена кижү тора. Каждый день отправляем препараты по аптекам. Республика коронавируска каршы 12 төр препарат сатып алды. Шуларның 11-е сатуда инде. Тагын берсе атна ахырына кадәр кайтарыла. Татарстанда бу исемлеккә 18 меңнән артык кеше исәп тотала. Некоторые препараты полностью поступили. Дарулар төрләре буенча республика тулысынча комплектларны алачак. Сан ягына килгәндә аларны өлешеп кайтарып бетерәбез. Ковидка каршы препаратлар республика буенча таратыла. Волонтерлар аларны авыруларга тәүлек дәвамында китереп тора. Тиздән китерү вакыты кыскарачак. Татарстанда беренче электрон система гамәлгә кергәч, пациентларга кирәкле медикаментларны 1 сәгать эчендә алу мөмкинлеге туа. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струменский, Мурат Мершин, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары. Казанда коронавируска бәйле мәсьәләләр буенча кайнара линия телефоны эшли башлады. Аңа тәүлек буена татар һәм рус телләрендә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шалтыратучылар коронавирус турында актуаль мәгълүмат ала, анализ нәтиҗәләрен белә ала, шулай ук табиб чакырта һәм дару белән тәэмин итү буенча да мәгълүмат ала алачак. Кайнар линия телефоны экранда күрсәтелгән, шалтырату бушлай.